Самауыр. Сәлем, қадірлі дұсқайым. Сен шәй ішәргә яратасыңмы? Бүген біз синең белән самауыр ясап карарбыз. Әлегә ак кәгазь, карандаш һәм төсле берничә карандаш әзерлә. Әйдәле аның формасын ясап куйыйк. Ике түгәрәкләнеп киткән параллель сызыклар яса. Килеп чыккан сызыкларның ике ягында үзара тоташтыр. Карале, цилиндрга охшап калды. Әйдәле аның детальләрен дә ясап карыйк. Тоткалары, аяклары һәм борыннан да истик. Самауыр рус халкы кунакчыллыгы һәм шәй ичү традициясе символы. Бөтен дөнья аны рус әйбере буларак таный. Ул җиздән ясала. Аның эченә салып су кайнаталар. Самауырлар төрле формада һәм төрле төсләрдә була. Аны шар, ваза, банка һәм йомырка формасында да эшлиләр. Тышына төрле бизәкләр, бигрәк тә рус милли бизәкләре ясыйлар. Россиядә беренче самауырлар кайчан барлыкка килде икән соң? Бик тиздән сөйләрмен. Хәзергә әйдәле, самауырыбыз янына чынаяк белән шәй тәлинкәсе ясап куйык. Чынаягыбызны матур бизәкләр белән дә бизәргә була. Беренче самауырлар кайда һәм ничек барлыкка килгәнен беләсең киләме? Самауырлар, дөресрәге, аларга охшаш җайланмалар күп халыкларда булган. Мәсәлән, шундый ук су кайнату әсбаплары борынгы Кытайларда һәм римлыларда да булган икән. Россиягә беренче самауырны Петр I алып килгән дигән риваят бар. Әмма бу риваят кенә. Тарихта Россиядәге беренче самауырлар 18-нче гасыр урталарында Уралда булганлыгы билгеле. Әмма чын рус самауырларының туган ягы булып Тулы шәһәре санала. Заманында Тулы шәһәрендә самауыр ясау заводлары шул хәтле күп булган ки, хәтта Тулыга үз самауырың белән йөрмиләр дигән әйтем дә барлыкка килгән. Бу әйтемне урынсыз һәм кирәкмәгән әйбер алып каядыр барырга уйлаган кешегә әйтәләр. Менә төсле карандашларыбызга да чират җитте. Табыныбызга төсләр кертеп җибәрик әле. Кызыл, яшел, сары каләмнәрне ал да самауырны буй башла. Элек бер генә шәй ичүне дә самауырсыз күз алдына китереп булмаган. Самауыр бәйрәм табынын бизәгән. Кешеләр арасында дуслык һәм җылылык хисе тудырган. Кешеләрне якынайткан һәм аралаштырган. Самауырны барысы да үз иткән. Байлар да, ярлылар да. Хәзер киләсе төсне алырга да була. Нинди матур рәсем килеп чыга. Ул әзер булгач, аны әти-әниләреңә күрсәтергә онытма. Бүген нинди яңа әйберләр белгәнеңне дә сөйләрсең. Әйдәле, ачык крен карандашны ал. Безнең сыйларны да буяп җибәрик. Самауыр шәйе янына клиндерләр, прәннекләр, шикәр калачлар һәм башка тәм-томнар куйганнар. Менә шулай самауыр белән тәмләп шәй ичү халык гадәтенә әйләнгән дә. Әйдәле, безнең чынаяклардагы бизәкләргә дә төс кертик. Яшел һәм кызыл төсләр куллан. Карале, табыныбыз нинди ямьле булып чыкты. Самауырыбыз бик горур тора. Шәй ишәргә тәмле әйберләребез дә бар. Шәп бит. Бүгенгә мин синең белән саубуллашып торам. Шәйләрең тәмле булсын, дускай.